инди-фолк, металлика. Bugün bu yönelişlerinin barısı da Tatarcha yangrayacak. Çünkü biz Tat Kult Fest'ta. Республика көнендә татарча альтернатив музыка яратучылар биредә очраша. Быел 5-нче татар мәдәнияте Таткультфест фестивале шәһәргә чыга һәм урынын алмаштыра. Элек ул Казан Кирмәне территориясендә оештырылса, быел шәһәрнең иң популяр иҗтимагый урыны Милли китапханәдә уза. Сәхнәдән алыштыргысыз альтернатив музыка яңгыр. Siz jırlarınızda nişik bilgilisiz? Bu neydi жанрга қоғла? Жанр біріншіден ол синтепоп, һәм онардан түрлі вариациялары, синтепоп вариациялары. Біздің шығыш ол бик мөһим. Біздің үшін біріншіден, чөнки bu яңа возможность үзебезнең иҗатыбызны күрсәтергә беренчедән яңа музыканы күрсәтергә, шулай дип әйтәрем. Бүген гауга Амаш Джуна төркемнәреннән усал Тимур Ялаловтан тыш Татарстанның ат казанган артисты Алина Шарипҗанова да чыгыш ясады. Ул татар халык җырларын яңаша эшкәртүдә башкарды. Фест'та шундый таныш йөзләрне дә очратырга була. Ни өчен нәкъ мәйданчыкка килергә булдыгыз? Кемне тыңларга килдегез? Мин 8 елдан соң Еми Мюзикның яңадан кушылуын белгәч, чөнки анда минем бик якын хөрмәткән музыкантларым уйный, чыгыш ясый һәм бигрәк тә алар белән Алина Шарипҗанова чыгыш ясый, вокалист булып. Бу инде бик матур тандем. Бик матур ансамбль, шуңа күрә рәхәтләнеп, менә тәэсирләнеп, карап торам әле рәхәтләнеп, һәм балаларыма да тыңлатам. Музыка һәм яңа медиалардан тыш китапханә эчендә дә күп төрле мәйданчыклар әзерләнгән иде. Татарстан режиссерлары төшергән фильмнар, балалар өчен программа, театраль перформанслар. Чараның кунаклары арасында Рөстәм Миңнеханов та булды. Президентыбызны балалар каршы алды. Бүген алар да яңа яңгыраштагы җырлар башкардылар. Рөстәм Миңнеханов барлык мәйданчыкларны карады. Китапханә кунаклары белән дә аралашты. Шулай ук 360 градус форматында кеше сәхнә дә эшләп килә. Димәк, җырчыларны һәр яктан карап була. Яшьләргә чыннан да заманча башкарудагы татар җырлары ошый, һәр төркемне алкышлар белән каршы алалар. Бийләр, кушылып җырлыйлар. Бүген шул кадәр күп мәйданчыклар арасында алар нәкъ Таткультфестка килергә булдылар. Бу менә бу современный как раз Ями Music ясаган музыкасы бик яратабыз һәм татар культ фестивален инде без берничә ел инде күзаллыйбыз һәм поддерживать итәбез, аларны тыңлыйбыз. Бу яңа исполнительләр татар телендә гомумән татар телендә җырлауы үзе бер өчен мөһим һәм шуңа күрә без аларны инде тыңлыйбыз, безгә ошый. Беренчедән менә монда безнең сәхнәдә бик мотор безнең артистларыбыз чыгыш ясый, Ями Music һәм икенчедән дуслар белән күрештек дигән бүгенге безнең шәһәр көнендә алар белән бергәләп күңел ачыр өчен, бергәләп шулай йөреп алыр өчен инде монда килдек. Шуннан да бүген мәйданчыклар бик күп эшләп килә, шуңа күрә әйтәгез, тапшыруыбызны алга дәвам итәбез һәм киләсе локациягә юл тотабыз.